Хәерле кич, кадерле тамашачыбыз. Бер атна үтеп тә китте. Кышкы җилләр көзне әкрен генә безнең урамнардан куа башлады. Тәрәзә артында нинди генә ел фасылы, нинди һава торышы булуына карамастан, безнең тапшыру бер үзгәрешсез. Һәр якшәмбе кичке 8дә сезнең өчен татар эстрадасының яңалыкларын җиткерергә әзер. Сездән бары тик игътибар кирәк. Бу атнаның яңалыкларын сезгә мин Ләйсән Гимаева җиткерәчәкмен. Изге сәгатьтә башлыйбыз. Тиздән бик күп еллар татар эстрадасында тырышып иҗат итүче популяр җырчы Әлфинә Әсхәмова туган көнен билгеләп үтәчәк. Җырчы гомер бәйрәмен зурлап үткәрергә планлаштырмый. Ул туган көнен гадәттәгечә иң якын кешеләре, дуслары арасында үткәрергә тели. Әйтеп үтәргә кирәк, чакырылган кунаклар списогында бер йолдызлы исем дә юк. Бу Әлфинә апаның эстрадада дуслары юк дигән сүз түгел. Бар. Әмма бәйрәмгә чакырылган кунаклар аның иң якын кешеләре. Алар белән аны кызыклы хатирәләр, уртак мизгелләр бәйли һәм алар башка кешеләргә аңлашылмый. Барыбызга да аңлашыла, мондый бәйрәмдә күңелгә якын кешеләр белән бергә буласы килә. Шоу-без тапшыруның командасы Әлфинә Әсхәмованы кайнар котлый. Син кояшым, син айым, йөрәктәге йолдызым, күңелеңдә бәйрәм булсын, сиңа бүләк бу җырым. Ник булмадың язымда, сандугачым тагымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым тагымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Эстрадабызның шибәр җырчысын Гүзәл Әхмәтованы үз концертыннан куганнар. Бик күп гастрольләр белән сәяхәт итүче Гүзәл Рәсәйнең төрле төбәкләрендә була. Татарстан әлбәттә аның гастроль турына кертелгән. Җырчы концерт башланыр алдыннан әзерләнер өчен үзенең группасыннан аерылып, мәдәният йортына юл тоткан. Бинага аяк басуы булган, йөрмәгез монда идәнне таптап. Кичкә Гүзәл Әхмәтовның концерты, идәнне чиста тотарга кирәк дип куырга тотынганнар. Гүзәлне танымауның сәбәбе шунда ки, җырчы башына шапка кигән булган. Аны мәктәптә укып йөрүче кыз дип уйлаганнар. Гүзәл моңа бер дә ачыламаган, бары тик комплимент дип санаган. Тормыш дигән куласа да, әйләнәбез туганабыз. Тормыш дигән чын барлыкта, табылабыз югалабыз. Бер сөйсәм мөмкинен, гомер шулай бара. Кеше булып калыр өчен, бу дөньяда яшәп кара. Бер сөйсәм мөмкинен, гомер шулай бара. Кеше булып калыр өчен, бу дөньяда яшәп кара. Илдар Әхмәтовның машинасын тормыш иптәше карый. Күп еллар руль артында җилдерүче Илдар төрле машиналарда йөреп өлгергән. Соңгы машинасында шактый йөри, ләкин алмаштырырга теләге юк. Рульдә йөрергә яратучы Илдарның тиздән туган көне булырга тиеш. Җырчының тормыш иптәше Ландыш бүләкне Илдарга түгел, ә машинасына ясарга тели икән. Машинага мотор чокаллар, ароматизаторлар бүләк итәргә аның планнарында. Бу Илдарны бүләксез калдыру дигән сүз түгел. Җырчыга шәхсән үзенә нәрсә бүләк итәчәген сер итеп калдырды Ландыш. Безнең команда барлык яңгырача котлау сүзләренә кушыла һәм иҗади уңышлар теләп кала. Язлар белән мин кайтырмын дидең, язлар көтә. Хәзер күңелем язны эзләп, урамнарга чыктым, кышкы бураннарга күмелдем. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулый буран.
Гүзәлия егетләр арасында бер үзе нишләргә уйлый? Җырчының иҗатын күзәтеп баручылар өчен бу бик мөһим сорау. Татар эстрадасындагы популяр хит-парадларның алдынгы урыннарын яулаучы җырчы декабрь аенда Уфа якларында үзенең концертын тамашачыларга тәкъдим итәчәк. Бу концертта хатын-кызлардан бары тик Гүзәлия үзе генә булачак. Калган артистлар барысы да егетләр. Концертта нинди программа булачагын без декабрь аенда гына беләчәкбез. Әйтеп үтәргә кирәк, бу тамашада Гүзәлиянең протежысы да булачак. Кем икәнен шоу-биз тапшыруның алдагы чыгарышларында белерсез. Худай биргән бәхетем, син гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер бетте. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Иркә усал әниме? Җырчының әйтүе буенча, ул бик усал әни. Кайсы вакытта профилактик чаралар буларак балаларымны болай гына да әрләп калам ди Иркә. Бу сүзләрнең дөрестлеген исбатлар өчен без Иркәнең улы кызы Айсылу белән сөйләштек. Айсылу 6нчы сыйныфта 4 һәм 5 билгеләренә генә укый. Аның сүзе буенча әниләре сәбәпсез ачуланмый. Гаип булса, әйе, яхшы эләгә. Ләкин юктан эләккәне булмаган. Әтиләренә килгәндә ул балаларга карата бик йомшак, бер кашында каты эндәшкәне юк икән. Балаларны мәхәббәттә һәм тәртиптә үстерергә кирәк дигән девиз белән яши аларның гаиләләре. Без аларга бары тик уңышлар теләп калабыз. Кайтам кичке шәһәр буйлап, мәшәкатьләр йөртә көн озын. Безнең иде җаным бердән берем, тик син диеп яшим мин кызым. Көтәсеңдер мине сагынып син, әби бабаң белән авылда. Кайчан безгә язлар килер икән, булыр идең һаман янымда. Кояш чыгар, әле безгә балкып тик түзәргә кирәк. Түзәргә ышан кызым, ышан әниеңә килә әле бәхет. Безгә дә кояш чыгар, әле безгә балкып тик түзәргә кирәк. Түзәргә ышан кызым, ышан әниеңә килә әле бәхет. Безгә дә. Шоу-биз тапшыруның үткән чыгарылышларының берсендә без Алина Даутова клип төшереп йөри дип игълан иткән идек. Озак та үтмәде, барлык интернет челтәрләре Алина әни булды дигән куанычлы яңалык белән тулды. Иң мөһиме, яшь әни дә, сабый да үзен яхшы хис итәләр. Без барлык яңгыраган котлау сүзләренә кушылабыз һәм бала исән сау үссен дигән теләктә калабыз. Йөгердем урамга, адаштым буранда, күңелем тулганга, син читтә булганга. Яман су иттем дә, киттем кай якларга, ялгызым калдым мин хәтирә сакларга. Яман су иттем дә, киттем кай якларга, ялгызым калдым мин хәтирә сакларга. Хәзер бары тик сезнең өчен өр-яңа клип. Бергәләп карыйк.
Бирмәм сине, бирмәм ятларга. Синдә таптым яшәү кадерен, яшәү кадерен. Синдә таптым, синең янга барам, сагынганга бәгърем. Синдә таптым яшәү кадерен, яшәү кадерен. Синдә таптым, синең янга барам, сагынганга бәгърем. Артистлар сәхнәдән башка нинди икәнен беләсегез килсә, сезнең өчен әзерләнгән репортажны карагыз. Сәлам дуслар, шоу-без тапшыру бүген шәһәрдән еракта, саф һавада һәм инде безнең бүген кунагыбыз Алсу Әбелханова. Белмим, без анда кунактамы или ул бездә кунактамы инде, анысы билгеле түгел, ә иң мөһиме без бүген саф һавада дияләр фермасында. Бәлки әле менә бу дияләрне без үзебез белән дә алып кайтып китербез. Күрсәгез, Алсу аларны ашата, аларны карый. Сәлам Алсу. Исәнмесез? Нишләп йөрисез монда? О, минем бик иң яраткан җирем. Без монда бик еш киләбез. Монда минем менә эштә күп күрәсез. Без инде әлбәттә шундый современный кешеләр буларак гаилә белән уйладык та менә шул инде өебездә күршеләрнең сыерлары да бар, атлары да бар. Мәйтәбез, нәрсә эшлик икән? Кемне алдык? Менә дөй алырга булдык. Карап торам, менә монда сезнең инде теге дуслашып беткәннәр, бәлки аларның исемнәре дә бардыр. Таныштырып узмыйсыңмы? Машка, менә Машка, мәле Машка. Так, Петька, тукта. Машка ашасын әле, Машка, Бу синең иң яратканың мәле Машка? Машка юк, мин егетләрне яратам, Петьканы яратам, Петька аша. Алсу, карап торам да син монда аларга пишән дә бирәсең. Менә бу нәрсә аның иң яраткан ризыгы мәле? Ризыклары мин аларга бирмим. Ник алай? Үзем ашыйм. Алар көннәшәләр менә. Бу Салладин. Самый зурысы, самый әрләшә торганы менә. Васька белән дә, Петька белән дә, Машка белән дә гел әрләшеп тора. Бу глава ахырсаймы монда? Глава дип әйтеп булмый, но тәртипсез, бик тәртипсез. Сез миңа давайте нормально гына әйтегез. Да. Вася үзен яхшы тота. Шуңа күрә аны алып кайтып китәргә була. Сам әйтәм ич менә Аладдин, конечно, бүген бик тәртипсез. Минем ипине ашысы килә аның. Аша җаным, аша. Кулымны гына эләктереп җибәрмә, пожалуйста. Бүген иртә белән текергәннәр җыенып килдем. Хәзер текермә, бераз нидәк, читтәрәк торам инде, әйтәм. Съемкага матур булыр өчен текермәсеннәр дип. Ә ни өчен алар текерәләр? Яратып. Димәк, алар сине хәзер инде яратып бетергәннәр, үз әйтәләр, әйме? Үз әйтәләр, сразу менә крем, сразу текерекләр аша өстемә. Ну, мин җыенып килдем, все нормально. Син әле тагын нинди эшләрең бар? Хәзер ничисең алар белән? Так, хәзер монда навоз җыелды бит инде үзегез күрәсез. Кирәк алып әз генә чистартырга. Ансын инде мин сезгә әлбәттә күрсәтмим. Ул бик серле, деликатный момент. Алсуны алайса без бу эшендә калдырабыз. Хәзер аның белән инде без җылырак җирдә кая булса да күрешербез. Ярар, әлегә хәзер дияләрдән аерылып торабыз. Синең белән кичкенә генә әңгәмә төзеп алырбыз. Синең иҗатың турында, синең белән кызыклы гына бер сөйләшү үткәрербез. Ничек синең хәлләрең булай гомумән алганда? Сорама хәлләремне, әйтә алмыйм беркемгә дә. Барысы да әйбәт димәк. Җырлап кына яшисез. Күзләремнән яшьләр таммый, Аллага шөкер. Барысы да әйбәт, балаларым үсә, гаиләм белән яшибез, концертларга йөрибез, Аллага шөкер. Менә әйтегез инде, синең ничә алтын барсыны бар? Менә мин санаган юк, но былай тиз генә уйлап алсаң, бер 5 бардыр минем 5. Исемә төшерсәм, иң беренче алтын бар синең пар алкалар җырына лаек булды, әйбит. Аның турында бер-ике сүз искә төшерегез әле безгә. Әйе, пар алкалары дип исемләнгән җырым иң беренче алтын барс премиясын яулап алды. Ул җырны миңа дустым Зөфәр Хәйретдинов һәм Гөлнара Сабирова
шул безнең шигырьләр инде җырның сүзләрен язды Гөлнара Сабирова. Менә аларның җыры шундый ниндидер гомерле булып чыкты. Бүгенге көндә дә ул җырны сорыйлар, җырлагыз дип мин инде шулай яратып башкарам концертларда. Аралыклар бүләгиттең чәчәкле язда Йөрәгем хисләрдән ташый төренеп наза Күзләреңә сөеп алам төшкерсез алар Рәгъәләрнең чынлыгына шаһит калкалар Бер елны әле син татар җырын алып та бардың. Дөресме? Әйе, алып барды без Фәрит Таишу белән парлап. Шундый мөмкинлек бирделәр миңа. Һәм әйе минем истә калды. Бик матур булды ул татар җыры. Без аны бик озак әзерләндек. Репетициялар булды, алып бардык. Матур булды. Юбилейный булды ул татар җыры. Менә нәрсә күбрәк ошады? Алып барыргамы яисә инде җырларгамы? Алай дип булмый нәрсә күбрәк ошады дип. Чөнки мин бүгенге көндә дә алып та барам. Һәм җырлыйм да, әлбәттә инде җыр минем өчен иң мөһим. Җырсыз мин берничек тә үземне хис итә алмыйм, күрә алмыйм. Инде алып бару шулай миңа бик ошый. Менә карап торам сиңа, үзең шундый ачык, синең белән аралашырга да кызык. Үзең интернетта, социаль челтәрләрдә берсендә дә минем белгәнемчә күрмәдем. Менә Инстаграмда да юк, ВКонтакте да юк. Ни сәбәпле бу? Мин үзем заманча кеше, яшь кеше дип саныйм үземне, ләкин шуңа карамастан нигәдер минем интернет минем энергияне ашый. Мин үзем энергичный кеше буларак күбрәк аралашырга яратам. Менә шулай күздән күзгә очрашып, инде интернетта, менә шушы Инстаграмда үзеңне душларда, ванныйларда, аны юлда аякны күтәреп төшереп, борылып шушы фотоларны куйганнарны мин ничек аңлап бетермим. Бәлкем ул әле киләчәктәдер минем. Бәлкем барып җитәрмен мин ул нәрсәгә дә. Бүгенге көндә мин улай бер белән шөгыльләнеп яратам. Синең ВКонтактеда үзеңнең официаль группаң бар. Анда администраторларың миннән үтенгәннәр иде. Ул группаның алып бару сиңа ошыймы дип сорарга. Мин аларга бик рәхмәтлемен бүгенге көндә. Мин аларга рөхсәт бирдем. Без аралашып торабыз. Алар миннән рөхсәт сорыйлар, нинди фотоларны куярга ярый, кайсын ярамый. Чөнки үзегез беләсез, төрле вакытлар була, әллә кайдан концертлардан менә урамда, сабан туйларда килеп төшәләр дә, шунда куялар интернетта, анда кирәк-кирәкмәс формада дигәндәй. Шуңа күрә инде алар бик матур гына, сайлап кына куеп баралар фотоларны. Мин аларга бик рәхмәтлемен һәм аларга сәлам юллыйм. Менә яшерен батырын түгел, эстрадада, урыс эстрадасында да, татар эстрадасында фонограммага башкаручы артистлар бар. Менә син бу күренешкә ничек карыйсың? Фонограммагамы? Мин спокойно карыйм, бөтен әйбергә. Чөнки бөтен әйбер белән кулланырга кирәкле вакытта була. Әлбәттә, кешеләр алдында чыгыш ясыйсың икән, төрле тавыш белән җырларга. Ләкин төрле площадкалар була. Менә бүген күрәсез буран, урамда. Менә мин мәсәлән бер концерт белән катнаштым. Кыш көнне зур площадкада бик салкын көнне, анда инде җилле дә, салкын да, аппаратурасы да бик әйбәт түгел иде. Шунда чакырдылар һәм мин анда төрле тавыш белән җырладым. Шуннан соң тавышсыз калдым. Һәм үкендем. Нишләп кенә шулай турышып җырлаган микән? Һава сулап, парлар чыгарып авыздан. Шуңа күрә төрле вакытлары бар. Аннарысын беләсез, менә ширләгән вакытлар була, шул вакытта кулланырга була әлбәттә. Инде калган вакытларда төрле тавыш белән җырларга. Асу менә әйтеп үзәле зинһар өчен үзеңнең сыйфатларыңда яки инде кыяфәтеңдә үзгәртергә теләгән моментлар булганы бармы? Бар. Мәсәлән, мәктәптә укыганда мин бик уялайдым үземнең борынымнан. Мин аны вот грузинский ниндидер непонятный әллә нинди борын дип уялып йөридем. Бүгенге көндә мин үземнең борыным белән горурланам. Визитный карточка дип әйтикме? Карточка дип әйтергә була. Үзенчәлекле именно минем Абульхановский борын. Мин аны үскәч пластический операциялар ясармын, былай иттермен дип хыяллана идем. Хәзер киресенчә шатланып. Ни за что тидертмим даже, акча бирсәләр дә үземнең борыныма.
гаиләгә дә кагылып киттек. Тормыш иптәшең белән инде ничә ел бергә гомер итәсез, тормыш итәсез? Тормыш иптәшем белән 11 ел яшибез бергә. Менә 2 балабыз бар инде, берсенә 10 яшь, 2 малай, берсенә 3. Менә тормыш иптәшегезгә килгәндә сезнең иҗатыгызга ничек карый ул? Ул миңа бер кайчан да беренчедән каршы килмәде. Сәхнәдә җырлауга киртәләр куймады. Минем иҗат белән гел кызыксынды. Татар эстрадасын элек белмәвенә карамастан, чөнки без өйләнешкәч, ул бит инде башка шәһәрдә, Самара шәһәрендә яшәде, һәм без менә шушы 11 ел 2 шәһәр арасында яшәдек, Самара белән Казан арасында. Быел күчтек Казанга. Хәзер Дияне инде алып кайтырга, безгә сыерлар, атлар асрап ятканчы дия алып кайтырга дибез инде. Һәм ул татар җырчыларын бөтенләй белмәйде, татар эстрадасын кызыксынмый. Инде миңа өйләнгәч, минем җырлавымны да белмәде шулай ук, минем җырчы икәнемне дә белмәде. Инде өйләнешкәч, кая барсын инде мискин белеп бетерде. Хәзер миннән дә күбрәк белә, бөтен җырчыларны, бөтен клипларны Самарада үзенә шул инде Татарстанның каналларын кушып, бөтенесен яңалыкларны карап бара, артистларны белеп бара. Миңа әйтеп бара, әйе, мине информацияны миңа тапшырып бара. Асу менә карап тордым, сәнәк белән дә бик яхшы эш итәсең. Синең авылда үстеңме, кайларда үстең, һәм инде хәзерге моментта Казанда яшисең бит инде. Авылга күчү теләге барлыкка килгәне юкмы? Мин инде шәһәр кызы, һәм шәһәр генә түгел, еракта, северда туган шәһәр кызы. Инде менә шушы сәнәкләр белән һәм башка нәрсәләргә өйрәндем. Әбигә кайтып, авылга елда кайта идек, авылга 3 айга. Мин сыр сава да беләм, сырлар да сауган бар. Элек бит инде аерта иделәр сөтне, каймаклар чыгарырга да, анарсын атлаган бар, май чыгарган бар. Үзем кулларны бетереп, хәзер дә хәтеремдә әбигә булышам дип, кулларым биткән иде, шуны әйләндерә. Әмәләгин бер кайда китеп булмый, 3 айга авылга кайтасың икән, анда инде уйнап йөрим генә дип әйтеп эшләтәләр дип инде анда үзеңнең дә ярдәм итәсе килә бит инде, әбикәй үзе генә яшәде. Авылга тарта, ләкин мин шәһәрдән аерым үземне күрә алмыйм, шуңа күрә безнең инде менә булачак өебез Алла бирсә Казаннан ерак түгел, но ул авыл җире. Менә әйтегез әле, Асу, менә тормышта үзең куллана торган бер киңәш бармы безнең тамашачыларга, тормышта үзеңнең позитивыңны, үзеңнең шундый энергиялы булуыңны саклап калыр өчен нинди киңәш әйтер идең безнең тамашачыларга инде? Мин гел әйтәм, бер киңәш бирәм, бер девиз бар минем, бер кайчан да моңаймаска. Ул булай гына килеп чыкмагандыр минем тормышта. Шулай ук моңсуланган, кул төшкән вакытларда була торгандыр инде, үземнең дә менә шундый энергичный булуына, оптимист булуына карамастан төрле вакытлар булды. Һәм иң начар күңелең төшкәч, менә күңелне төшерергә түгел. Ул авырай бер, чөнки кайчак бик авыр моментлар була тормышта, күңел төшә, шуның хәтле менә бер нәрсә эшлисе килми, бер кемне күрәсе килми. Шул вакытта менә бары бер ничек тә үзеңнең күңелеңне, үзеңнең эштәге энергияңны ничектер чыгарырга һәм алга атларга моңаймаска. Иң беренче, ул бит әле гөнаһ та моңайырга. Асуда менә сезгә шундый киңәш, хәзер инде без җылындык. Хәзер дияләр янына чыгабыз, аларны карыйбыз һәм инде бәлки алып да кайтып китербез. Мин хәзер спецформамны киям. Киенәбез. Янда җилле, хәзер спецсовкамны киям дә чыгабыз әйдәк. Киттек, әйдәгез. Дуслар, инде җылынып чыктык. Хәзер безнең монда грузовик килде, дияне тиеп китергә була. Кайсысын бирәсез инде безгә? Али Бабаевичны бирәбез. Вот как раз безне тыннамый торган верблюд. Ушатты да, жаратты. Алладинны дейме? Алладин Али Бабаевич. Аңа шулай отчество белән мөрәҗәгать итәргә кирәк да?
Әйе, участок белән иләшәләр алар, бик тиз өйрәнәләр. Димәк, Васяны калдырабыз. Али Аладдин Али Бабаевичны алып китәбез. Шундый Васяга мин шундый әләшкән идем, шундый яраткан идем. Менә бирмиләр. Бирмиләр, иң тәртиплесе дип бирмиләр. Менә миңа, әйме, мин 2 ул үстерәм. Миңа Аладдин Али Бабаевичны бирәләр утыртырга тәртипкә. Тәрбияләргә. Мин алардан кеше ясыйм. Эльмира, сезгә бик зур рәхмәт инде. Менә гел шундый матур каршы аласыз. Чәйләр дә эчерттегез. Инде җылы менә минем спецовка гел монда тора инде ул. Бу минем как раз размер XXL. Вот. Шуңа күрә инде гел шул спецовка гел әзер, гел җылыда, гел үтүкләнгән, җуган. Гел инде менә сезгә рәхмәт. Асы алайса әйдә Аладдин Али Бабаевичны алыйк без. Ул китте бит инде уже. Кая? Менә тигендә борылышка. Каршы алырсыз, сез аны эзләп табыгыз, без аны алып китербез. Ярар. Әйдәгез. Бүгенгә шулар татар эстрадасы артистлары турында кызыклы яңалыклар белергә телисез икән, безнең ВКонтакте официаль төркемебезгә һәм Instagram аккаунтыбызга язылыгыз. Мин Ләйсән Гимаева сезнең белән сау булышам. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.